Мәскәү тамашачысы исмәсам бу җәмәгать. Кадерле, кадерле тамашачылар, кадерле телевизор караучы дусларыбыз. Хәзер без Әнвәр Нургалиевның сольный концертына җыелган халык арасына чыгачакбыз һәм артист турында дөресен беләчәкбез. Киттек. Әнвәрнең өч яраткан җыры. Бик әйбәт яратасыз икән сез Әнвәрне. На скидку не скажу. Менә ул, менә ул Әнвәрне сөюче, Әнвәр өчен җанын, тәнен бирергә әзер тамашачы. Кайдан килдегез, исемегез? Башкириядән Лия. Ого, башка якташлар сез. Әйе, Стәрлебаш районыннан. Башкортстанның башкаласы. Э, Уфа. Татарстанның башкаласы. Э, Казан. Мәскәүнең башкаласы. Эй, мине яраткан Мәскәү. Мәскәүнең башкаласы Мәскәү. Мадагаскарның башкаласы. Мадагаскар инде шулай булгач Мәскәүнең. Истә калдырыгыз. Антананариву Мадагаскарның башкаласы. Әнвәрнең яраткан өч җыры. Бөтен талашучылар Әнвәрне карарга килгәннәре күренеп тора. Әйдәгез киттек алга таба. Монда Әнвәрне яратучылар, сөючеләр бик күп. Әйтик, мәсәлән, менә монда әлеге вакытта. Әйтегез әле, сез бу суыгызны кем өчен күтәрәсез? За кого поднимаете этот великолепный Шишкин лес? Әйдәгез, кечкенә генә небольшой тост в честь Анвара Нургалиева. Да. А большое Я поднимаю этот Шишкин лес. Я поднимаю этот Шишкин лес за Анвара Великого. Нургалиева, за нашего великого артиста. Да, Бик зур рәхмәт за эти песни, за сегодняшнее настроение. Мы вас очень любим. Сез кая торасыз? Анда нәрсә? А, бау. А, если верить сказаниям, во время антракта стоявший здесь человек получит бесплатный билет на концерт Фирдуса Темаева. Мужа завтра день рождения. Мужа зовут? Данис. Әйтегез, вот привет передать. Это прямой эфир ТНВ телеканала ТНВ Планета. Данис, любимый, я тебе передаю привет огромный. Желаю тебе счастья. С днем рождения тебя, любимый. Отлично. И в честь этого звучит песня Анвара Нургалиева. Нургалиева. Бик зур рәхмәт. Кызы ты. Кайда казым? Сез бит мишәр. Митсәрме сез, юкмы? Мишәр. Мишәр. Мишәрнең булырга тиеш өстәлендә. Туалетка диеп китте, хатыным моны кочакланып тора монда. Ну, моны ашап бетерсәгез, үзегезгә дә барырга туры килергә мөмкин. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Гүзәл, Румия һәм Динара. Менә ул, менә ул Мәскәүнең яңа Viagra группасының составы. Кызлар, әйдәгез болай. Отлично. Три любимые песни в исполнении Анвара Нургалиева. Соң димә. Кочаклама яратмыйча. Отлично. А теперь спойте. Сагышларым, сагышларым. Все, бер-ике генә сүз җитә. Отлично. Кочаклама яратмыйча. Кочаклама. Бик зур рәхмәт, кызлар. Уңышлар сезгә. Кияүдәме сез? Да. Бөтенегездәме? Тогда пока. Кочаклама. Яратмыйча. Яратмыйча. Кочаклама. Все, рәхмәт. Кочаклама. Юк. Хәзер берсен тәки җырлатабыз. Сәнмесе гафу итегез. Кочаклама. Берәү дә белми. Кочаклама. Яратмыйча. Яратмыйча. Кочаклама. Беләм, сизәм. Күрәм, беләм. Кочаклама. Яратмыйча. А, беләләр икән. Ләктердегез сез мине, кызлар. Әнвәрнең яраткан өч җыры. Җыры э, яратмыйча кочаклама. Э, сагышларым. Э, тагын гомерләр бер генә. Юк, Умырзая. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Яңа көннәргә кайнар сәлам. Сезнең алып барышларыгыз просто супер. Мондый алып барышы күргән юк иде. Мине кияүгә чыгара алмассыз микән? Мин, конечно, бер тапкыр кияүдә, но сез алып барсагыз, тагы бер чыгарга әзер дигән. Айваз, әйләндереп укыйк шуны, пожалуйста. Ай, гафу итегез. Иптәшләр, җәмәгать, дөресен генә әйткәндә, аптырап торасыздыр, кемнәр чыкты, нишләп алып барасыз сез Әнвәрнең э, концертын, Әнвәр үзе дә бик матур гына сөйләшә. Менә дөресен генә әйткәндә, җәмәгать, бүгенге концертны, Әнвәрнең концертын бик күп татар артистлары алып барасылары килде, алып барырга мөмкинлекләре бар иде, ләкин алар бүген аны алып бармыйлар. Алып бармыйлар. Мәсәлән, беләсеңме кемнәрнең алып барасы килә иде? Бу концертны, мәсәлән, Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимов алып бара ала иде. Но алып бармыйлар, конечно, биш баласын кая калдырып китсеннәр алар? А? Кем карасын аларның балалары үзләре карамыйча. Шулай ук әлеге концертны алып бара ала иде Фирдүс Тямаев. Ну, күреп торасыз, Фирдүс Тямаев та алып бармый дип дисәгез, чөнки ул бит үзегез беләсез, 2 минут саен Мишара вперед! дип кычкырып тора. Сез торасыз да 2 минут саен, монда килә-килә сәхнәгә менеп басачаксыз просто. Я булмаса инде бу концертны Элвин Грей алып бара ала иде. Ләкин Элвин Грей килсә, сез вообще бер нәрсә аңламаган булыр идегез. Анда бит сәлам дуслар, анда менә монда поехали. Вот все. Ничего не понятно, просто ниндидер алып баручы чыккан и все, шулай кайтып китәсез. Но зато матур булыр идеме? Монда мондый чәч, монда мондый плащ. Мондый чәч түгел, аны менә мондый чәч. Филипп Киркоровтан калган костюмнар. Э, ты что, старая коллекция. Хәтта мин сезгә әйтим, иптәшләр, әлеге концертны алып бара алыр иде сам Салават Фәтхетдинов. Ләкин алып бармый, беләсезме нәрсәгә? Чөнки монда сүгенергә ярамый. Шуңа күрә алып бармый концерт бу бүген. Әйе, әле алып баручы бик күп име, теге талантлы, э, популяр артистларыбыз дөрестән дә бик күп. Ул да булса, мәсәлән, Ришат Тухватуллин белән Айдар абый Галимов та алып барыла идер дә. Но алар бигрәк интеллигентный. Айдар абый бер 5 минуттан инде, «А, дуслар, мин аңламыйм, миңа кайтырга кирәк, наверное, мин, наверное, мин, наверное, кайтырмын, дип, әкрен генә моннан инде, яна, сәлам, сау булыгыз, яна. Булдыра алмыйм мин. Ә Ришат болай гына әйтеп куяр иде. Без ул Ришат вообще беззвучный режимда ул, гел аның Виброрежим. Энергия бирәбез сәхнәдә Әнвәр Менә без әкренләп үзебезнең корбаннарыбызны эзлибез. Исәнмесез, кадерле дусларыбыз. Бигрәк матур утырасыз. Кемнәргә бу? Миңа да салып бирәсегез килмиме андый монда? Әйдәгез салып бирегез. Исемнәрегез? Алсу. Алсу һәм Хайдәр. Хайдәр әфәндем. Сез кайдан килдегез? Мәскәүдән. Бу нәрсә бу? Гади сумы бу? Так, алайса алыгыз кулларыгызга, әйдәгез, алыгыз. Алыгыз. Сездән э, Әнвәр Нургалиев хөрмәтенә тост. Басыгыз, пожалуйста, Әнвәр Нургалиев хөрмәтенә. Тост в честь Әнвәра Нургалиева. Ну, в честь Әнвәр Нургалиева мин хотел бы атарга нәрсә. Ул молодец, рәхмәт менә безне хакы хөрмәтеп килгәненә. Бик яхшы концерты. Э, молодец, мин поддерживаю. И хотел бы, чтобы ул вот э, тагын да күбрәк концертлар ясарга килсен иде. И хочется... Ну, бушка бит инде бер нәрсә юктыр хәзер. Үзегез беләсез. Но э, мин хотел бы поддержать всегда вот аның бакча концертларын килүен. Ура! Ура! Аның саулыгына ура! Ура! Исемегез? Равилә. Равилә, каян килдегез? Мәскәүдән. Мәскәүнең үзеннән килдегез. Кайсы метро станциясе? Выхино. Выхино. Әнвәр Нургалиевның репертуарындагы сез йокларга ятканда җырлый торган җыры. Кочаклама, яратмыйча. Әйдәгез болаймы? Сез мине яратасызмы? Шуңа күрә кочаклагыз мине. Мин дә сезне яратам, шуңа күрә мин дә сезне кочаклыйм. Сез кияүдәме? Да. Алайса кит, гафу итегез, киттек без дальше. Так, китте халык янына. Җәмәгать, дуслар, э, мин хәзер җырлыйм, сез миңа кушылып җырларга тиешсез, яме? Кочаклама! Яратмыйча! Тагы бер кат, еще раз. Кочаклама! Яратмыйча! Аз гына килеп чыкмады җәмәгать, шуңа күрә киттек дальше. Киттек. Андамы? Анда куып чыгаралар мине. Сез кая чиратка торасыз? Монда бик күп кешеләр тора, нәрсәгә икән? Беләм, беләм, ашыкмагыз, беләм, беләм, беләм. Нәрсәгә икән? Аң. Смотреть Анвара там, помните, говорили, что туалетная бумага на месте или нет? А, точно, исәнмесез, исәнмесез. Әйдәгез, пока мы ничем не заняты особо, и мы, пока мы идем, как говорится, в очереди. Давайте вспомним одну песню. Әйдә, әйдә Нур, Әнвәр Нургалиевның бер җырын искә төшерәбез. Нинди җырын беләсез? Бөтен җырын беләм. Ну, Әйдә, әйдә, теге, теге җырын, әйдәгез теге җырын. Кайсы җыр әле ул? Бөтен җырын беләсез бит саны. Кайсын яхшырак беләсез? Ну, татарча сөйләргә кирәк. Әйдә теге җыр. Кочаклама. Яратмыйча, яратмыйча. Все, бик матур кеше булып чыкты бу. Исән булып торыгыз. Беләм, беләм, сезгә концерт бик нык ошады. Шуңа күрә сез обсуждали, как говорится, первое отделение. А, какие выводы сделали? Нинди нәтиҗәләргә килдегез? Во-первых, концерт. Бик яхшы. Бик яхшы. Во-вторых, концерт. Мәхәббәткә. Гомумән мин уйлаганым менә уйлап та йөрим дә кайвакытны. Хатын-кыз булмаса бу дөньяда мин җырчы да булмас идем. Анысы однозначно. Чөнки бу ир-атка карап мин сине яратам дип җырлап торып булмый бит инде. Җырлар мәхәббәт турысында булгач. Шуңа инде нәрсә әйтәсем килә? Менә мин уйладым, уйладым да, һәрбер ир-ат өчен хатын-кыз, менә мин нигә җырлыйм хатын-кызны? Чөнки һәрбер ир-ат өчен хатын-кыз булырга тиеш мотиватор. Мотиватор инде ул татарча ничегрәк була инде ул? Айрат, ничек була татарча мотиватор? Башкортча ничек була? Татарча өндәүче була, башкортча дәртләндерүче була. Әйе, безнең Башкортстаннан булгач, соң башкорт егете алдым. Ну, безнең башкортлар һәрвакытта да дәртле булды инде алар. Дәртләндерүчесе дөресрәктер, әйме? Менә сез безне дәртләндереп торсагыз һәрвакытта да, без инде тауларны урыннан урыннан күчәргә әзербез. Мин юкка гына әйтмим бит. Любой, һәрбер нормальный ир-ат кырында булырга тиеш хатын-кыз. Ул не важно, нормальный бу хатын-кыз, ненормальныймы или нормальный булырга тиеш. Чөнки, чөнки хатын-кызны ничек барган шулай яратырга кирәк. Аны бер нәрсә эшләтеп булмый. Ул безне генә бүген була төрле якта. Ә хатын-кызны яратырга кирәк. Әнвәр Нургалиев! Рәхмәт сиңа, матур. Мәскәү! Мин яратам сезне! Сез монда? Җырлыйм да киләм. Юк, сейчас я спою и приду. Мәскәүләргә килгән. Видео, что ли, снимали? Да, Понятно. Трехсекундное видео? белмим. Плохо, плохо, плохо. Работает пока у вас телефон. Вот, вот, вот! Вот, вот! Минем шатлыгым. Син бит минем шатлыгым. Все, беттеме? Ә сезнең яраткан җырыгыз нинди? Оныттың бугай. О, оныттым бугай? Ничек әле ул? Напойте, пожалуйста. Юк, җырлый алмыйм. Ә кызыгыз может напоет? Юкмы? Бик зур рәхмәт сезгә уңышлар, концерт матур булачак. Рәхмәт. Без монда торабыз. Мәскәүдә. Отлично. Әнвәр Нургалиевның концерты ошыймы сезгә? Ошый. Әнвәр үзе ошыймы? Үзе дә ошый. Отлично. Яраткан җыры нинди? Соң, соң, соң. Соң, соң, соң. Андый җыры юк бит аның. Кочаклама. Какая песня нравится? А Алине нравится Анвар Нургалиев? Еще как. Фотографировали Анвара? Нет еще. Нет еще? Обязательно сфотографируйте. Нургалиевны. Отлично. Анвар? Бик, бик рәхмәт. Матур йырлый. Тагы килсен, тагы көтәбез Мәскәүдә. По секрету әйтегез әле, үз теләгегез белән килдегезме или хатыныгыз өстерәп китердеме? Мин наоборот туганнарымны алып килдем. Андый мужиклар да бармыни? Браво. Дөресме? Бик зур рәхмәт. Отлично. Менә бит. Сина. Мәскәүдә узган концерт Сез иң матур. Әнвәр Нургалиев! Oh, yeah! Ух ты! Ага, үбеп тә җибәрделәр. О, монысы да үпте. Ә безнеке булыр икән. Рәхмәт, Мәскәү! Сагышларым. Вот молодцы! Ә теге кеше һаман төшерә сине, Айрат, обрати внимание. А юк, юк, извини, кара, без киттек, ә ул һаман бу якка таба төшерә. Кара, Айрат. О, монда бит консерватория тәмамлаган кешеләр җыелган. Консерватория, консерватория, менә монда бер бәләкәй бала уже майкасын киеп йөри башлады. Вот это да. Менә монысы мине куркыта уже. Теге аңа әти әтисе әйткән бит, чувствуй себя как дома, сыночек дигәннәр. Не бойся никого, тут все свои. Хәзер горшок чыгара ул, име? Памперсларын алыштыралар хәзер аны. Улым, давай, сделай как дома. Кочаклама яратмыйча. Киттек. И кочаклама яратмыйча. Яратмыйча кочаклама. Сизәм, күрәм, аңлыйм, беләм. Йөрәгеңне яралама. Хәзер сез. Бергә. Кочаклама. Громче! Браво! Молодцы. Алкышларыгыз сәхнәдә Әнвәр Нургалиев! Түбән Новгород өлкәсе. Түбән Новгород өлкәсе. Нәрсә авылы? Мәдәнә. Мәдәнә. Мәдәнә авылы. Исегездә калдырыгыз әлеге авылны. Чөнки нәкъ тә әлеге авылда безнең кем туып үскән? Мин. Дөрес. Әнвәр Нургалиев кая туып үскән? Рәсәйдә, наверное. Әнвәр Нургалиевка ничә яшь? Вечно молодой, вечно пьяный. Әнвәр Нургалиевның яраткан шагыйре. Тукай. Ә руслардан? У Пугачева. Тин. Рәхмәт. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Шуның белән безнең мәдәни җомга программасы тәмам. Без алып баручылар Айваз Садыров һәм Динара Имамединова. Не переключаемся, не переключаемся. До новых встреч. Песни года продолжается. Таран, таран, тара тара таран, тара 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 тан. Если мы не скажем до свидания, песня не прощается с тобой. Әнвәр Нургалиевның җырлары не прощаются с тобой. Сау булыгыз. Пока. Без бит адәм баласы шулай яратылган, булганның кадерен белмибез. Янәшәдә якын яшәдек бер-беребезгә. Әмма ләкин шундый хәлләр булды икән, бер-беребез белән аралаша алмадык. Хәзер күрәсең килә, кочаклыйсың килә. Эх, абыем дип бер утырып сөйләшәсең килә. Әмма ләкин кире кайтарып булмый. Менә киләчәк җырымны, ул Фирзәр абыйның җырларын бик матур башкара торган иде, яратып, иң яраткан җырым сезгә дә ишеттерәсем килә.